Саламатсызбы, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Әділбаева. Коронавирус пандемияһы яшәешебезгә зур үзгәрештәр индерде. Күптәр эшһез торып калһалар да төшенкелеккә бирелмәне. Дистанцион эшмәкәрлек алып баруга күсте. Өйдә ултырып та акса эшләү мөмкин булуына төшенде. Интернет селтәре менән таныш булгандарга бындай төр авыр тоелманы. Ә бына дөнья селтәре менән беренче тапкыр куллангандарга авыррак. Тап шундайдар мутлашучылар тудагына эләгәлә инде. Статистика мәгълүматларына караганда, дистанцион эшмәкәрлек гейлдерелгәндән бирле мутлык усрактары 76%-ка арткан. Хукук хаклау органнары мәкерле уйлар ауны эләкмәгез дип китәтеп торуга карамастан, инаятьчеләр курбандарына психологик басым яһап, үз максаттарына ирешә. Иң таралган мутлыктарның береһе ялган банк хезмәткәрләренең шылтыратуы. Шуны исегездән сыгармагыз. Ысын хезмәткәр бер вакытта ла һезнең шәхси белешмәләрегезне һәм банк картаһы парольдарын һорамаячак. Бындай мәгълүматты телефон аша әйтү тыела. Товарларды онлайн магазиндар аша хатып алганда ла бик хак булыгыз. Шикле сайттардан әйбер хатып алмагыз. Хатып алучылар товарларның арзанлыгына кыдыгып акса күсәрһәләр, шикле сайттары юкка сыга. Интернет аша акса урлаудың тагы бер ысулы туганлык бәйләнешен куллану. Мутлык кылучылар якындарыгызның социаль селтәрдәге битләрен боза һәм ярдәм кирәклеген белгертә. Ярдәм итәргә ашыгыр алдыннан бәләгә тарусыга шылтыратыгыз һәм хәлен белешегез. Наши жители очень доверчивые и со слезами на глазах каждый день обращаются. Очень сложно раскрывать такие преступления, потому что... Калалаштар арасында кешегә тиз ышанып баручылар күп. Аксаларын урлатуга бәйле хәлләр менән илап мөрәҗәгать итәләр. Бурларның эзенә төшү бик авыр. Исеменнән күренүенсә, дистанцион мутлыкты кылучылар кайдалыр ситтән торып эш итә. Хәтта сит илдә булулары ла ихтимал. 2019 елда калала мутлык буенча 200дән ашу җинаять кылынган. Бында җинаятьтә асуы бик икеле. Угрылыкка бәйле җинаятьләрдә асу 24% тәшкил итә, мутлыктыкы унан да түбән. Акса күсәрелгән исәп буенча эзләренә төшә башласак, ул күп осракта Украина, Молдова кебек Россиядән сит дәүләтләргә сыгып китә. Сибай калаһы полицияһы мутлыктарды китәтү буенча даими рейдтар узгара. Эске эшләр бүлеге хезмәткәрләр йорттарга йөри искәрмәләр тарата. Шулай булуга карамастан тозакка эләгүчеләр ханы кәмемәй. Бер ай элек кенә Сибай калаһында яшәүче мәкерле уйлы кешеләргә 3 миллион һум аксаһын күсергән. Ошондай күңелһез хәлләргә тарымат өчен бик хак булыгыз. Бер катлылык яхшыга килтермәй. Гөлдар Кадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңлыктар өчен. Сәламәтлек һәм озын гомерлелек йылы старт алу менән Сибай калаһында спорт ярыштары узгарыла башланы. Бигрәк тә февраль айы спорт сараларына бай булмакчы. Тап ошо мәлдә Рәсәй саңгы юлы һәм башка ярыштар оештырылуы көтелә. Киләһе язмабыз ошо хакта. Спорт ярыштарында спортчылар гына түгел, сәламәт яшәү рәвеше алып баручы һәркем катнаша ала. 6 февраль сәгать 12-лә Труд стадионында хезмәт коллективтары арасында коньки удышы узгарыла. Ярышка сыгасак предприятие оешма учреждениялар командаһы 2 ир-егеттән һәм 1 хатын-кыздан торырга тиеш. 7 февральдә иһә балалар иҗады үзәгендә Виктор Захаров истәлегенә йөзү буенча ярыш үтәсәк. 13 февральдә Мәҗит Гафури исемендәге Мәдәният һәм ял паркында Рәсәй саңгы юлы удышы оештырыла. Лыжня России – это всероссийское мероприятие. Здесь ограничений мы не делаем по количеству участников. Приезжают все желающие. Рәсәй саңгы юлы бөтә Рәсәй күләмендәге сара. Бында яшь чикләүләре юк. Һәр теләгән кеше саңгыла ярыша ала. Быел Рәсәй саңгы юлында катнашучылар 10 дистанциялы йөгерәсәк. Балалар сәламәтлек мөмкинлекләре чикләгәннәр, вип йөгерүчеләр, спорт ветерандары аерым-аерым стартка басасак. Әйтергә кирәк, спорт ветерандары безнең нык әүзем. Улар бындай саранан бер вакытта ситтә калмай. 20 февральдә шул ук Мәҗит Гафури исемендәге Мәдәният һәм ял паркында махсус урта һәм югары уку йортлары студентлары өчен саңгы удышы үткәрү каралган. Патриотик тәрбия айын армрестлинг, милли көрәш, уктан ату ярыштары тамамлайсак. Был ярыштар иһә 26 февраль Бөркет физкультура һавыктыру комплексында үтә һәм унда һәр теләгән кеше катнаша ала. Гөлдар Кадаева, Александра Юрина, Байрас Байбулов, Любовь Карпова, яңлыктар өчен. Башкортстанда 2021 елдың 2нче ярты еллыгына гәзит журналдарга алдан язылу кампанияһы башланды. Бұл хакта республиканың почта элемтәһе федераль идаралыгы хәбәр итә.
Яҙылу кампанияһы осорында ваҡытлы матбуғатҡа ағымдағы йылдың 2-нче яртыһына әлеге хаҡ менән 31 мартҡа ҡәҙәр яҙылырға мөмкин. Акцияла йәмғиһе 1200-дән ашыу баҫма ҡатнаша. Шуларҙың 140-ы Башҡортостанда донъя күргән республика, район, ҡала, гәзит, журналдары булһа, 360-ы федераль баҫма. Шулай уҡ Рәсәйҙең башҡа төбәктәрендә сыҡҡан ваҡытлы матбуғат та бар. Гәзит, журналдарға Рәсәй почтаһының мобиль ҡушымтаһы, ведомство сайты аша, почта бүлексәләрендә ҡағыҙ каталог буйынса һәм йортығыҙға килгән почтальон арҡылы яҙылырға мөмкин. Сулпан балалар театрында Андрей Кружной пьесаһы буйынса яҙылған «Мигай Светофорычты ҡотҡарығыҙ» тип исемләнгән әкиәт сәхнәләштерелде. Балалар өсөн еңел, аңлайышлы уйын формаһында яҙылған әҫәр тамашасыларға юл хәрәкәте хәүефһеҙлеге хаҡында бәйән итә. Сибай ҡалаһы халыҡ ижады һәм ял үҙәгенең «Миракулица» ансамбле 1-нче каналдың «Мөғжизәләр яланы» капитал шоуында ҡатнашты. Был хаҡта Сибай ҡала хикмәте башлығы Рөстәм Авзалов үҙенең сәхифәһендә хәбәр иткәйне инде. Мәскәүгә саҡырыуҙы ҡабул итеү ҡарарын хуплағас та, ансамбль ағзаларына ҡала хикмәте бүләктәр ҙә йыйырға ярҙам итә, сығыш яһау өсөн йыр һайлай. Уйында коллектив исеменән Александра Алыева ҡатнашты. Тапшырыуҙы йома 5 февралдә 1-нче каналда киске сәғәт 7:15 ҡарарға мөмкин. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙе социаль селтәрҙәрҙә, Инстаграмда, ВКонтакте һәм YouTube каналда ҡарағыҙ. Һеҙҙән лайк һәм репосттарҙы көтөп ҡалабыҙ. Киләһе осрашҡандарға тиклем һау сәләмәт булығыҙ.